егетләр, әйдәгез күңеллеләрен башлыйбыз, җырлыйбыз бергәләп, дуслар. Халкыбызның моңы сүнмәсен. Халкыбызның теле, әдәбияты, иҗаты балкып торсын. Дуслар, һәммәгездән үтенеп сорыйм, балаларыгызга, аныкларыгызга телебезне, менә шушы матур җырларыбызны иретеп, сеңдереп үстерегез әле. Үлмәсен әле бу моңнарыбыз. Алар бигрәк матур, бигрәк моңлы, үзәкләрне өзеп, җырлата да, җылата да, биетә дә, көлдерә дә.
китегәнеше, шулыпаны халыкы без аерылып китегәнеше. Bakışağı alma kaşının dağarını kırıdımağız, alma kaşının dağarını kırıdımağız. İxi dostlarım, eğer gitsem siz meni unutmağız, eğer gitsem siz meni unutmağız. İxi dostlarım, eğer gitsem siz meni unutmağız, eğer gitsem siz meni unutmağız. Dostlar jayılgan жерде әннәги аяғымда сандали түгіл қима еш көңілімді қима әннәги
болсаң мәнсіз